Сәлам дуслар, сезнең экраннарда татар шоу-бизнесын яктыртып барган шоу-біз тапшыруы. Узган атаның кайнар яңалыкларын сезгә җиткерермен мин, Эльвина. Бүгенге тапшыруда Ризат Рамазанов Божайлар җырын сирен ачты. ТНТВ каналы премиясында ниләр көтелә? Гүзәлиянең никахсыз туган кызы дөнья күрде. Булар һәм башкалар киләсе сәгатьтә. Башлап җибәрәбез. Ризат Рамазанов шоу-біз тапшыруына Божайлар җырының барлыкка килү тарихын сөйләп узды. Баксаң, Ризатка бу җырны язуын аның бажасы үтенгән, хәтта барлык чыгымнарны үз өстенә алырга сүз биргән. Ләкин җыр өстендә эшләр башлагач, чит илләргә китеп югалган. Ризат эшен башлагач, ахырына җиткереп эшли торган кеше. Шуңа күрә барлык чыгымнарны үз өстенә алып, Ризат җырны тамашачыларга тәкъдим итә. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, тамашачылар бу җырны бик яхшы кабул итәләр. 2 ел тирәсе узганнан соң Божайы пәйда булып, әйткән сүзен шунга ашыра һәм барлык чыгымнарны түләп үтә. Бу юлда күрешүне көтеп алдык сагынып, гомергә булсын гомергә ярый әле язганы безгә яшәргә Божай булган. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Божайлар бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Божайлар бар ни булса да без бергә. Рәсәй юллары үзенең дәрәҗәсе һәм сыйфаты белән бөтен дөнья күләменә танылып өлгерде инде. Дөресрәге юлларның сыйфаты булмавы белән. Күптән түгел Илдар Әхмәтов бу проблеманың корбаны булды. Безнең юлларны хәтта аның внедорожнигы да чыдамаган. Машинада китеп барганда зур күлләүккә барып утыра һәм берничек тә чыга алмаган аңлый. Һәм алгы бамперы белән бөтенләй бата. Хәзер Илдарга җаяу йөрергә туры килер, чөнки кирәкле запчастлар тиз арада килеп җитмәячәк. Шуңа күрә Илдарны шәһәр транспортында китеп барганын күрсәгез, бер дә аптырамагыз. Бу вакытлыча гына. Язлар белән мин кайтырмын дидең, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Белүгезчә, Фак Шихапов белән Илсия Бәдретдинова аерылыштылар. Бу аерылышу татар шоу-бизнесында күп имеш-мимешләр тудырды. Кайберәүләр бу вакыйганы фарс, спектакль, пиар адым дип тә сөйләп йөрделәр. Шуннан да, шундый фикер торырга мөмкин иде. Чөнки аерылышуга карамастан Илфак белән Илсияне еш кына бергә концертларда күрергә мөмкин иде. Шул рәвешле без Илфак әфәндигә туп-туры сорау бирергә булдык. Сез Илсия беләнме, юкмы? Һәм туры сорауга юк дигән җавап алдык. 8 мартны бер үзегез каршы алдыгызмы сорауына, минем кешем бар иде диде һәм киләсе сорауларны комментарийларсыз калдырды. Төрле чыганаклар буенча аларның төгәллеген гарантиялый алмыйбыз. Илсиянең шәхси тормышында да үзгәрешләр бар. Тумыштан акча яратам, акча дине яратмый. Күпмәгелә тырышсам да бер тиенегә дә артмый. Әллә ниләр эшләп карыйм, кесәгә акча тулмый. Төн буе хыяллансам да нигәдер байып булмый. Булмый да булмагач, сабаларда тумагач. İçmezsem birer abıyam, kazanda oturmagaç. Bulmayın da bulmagaç, aktanışta tulmagaç. İçmezsem birer abıyam, zorda çaylık bulmagaç. Белгәнегезчә, 2 апрельдә ТНТВ каналының премияләрен бүләкләү тантанасы узачак. Әлеге вакытта премиягә әзерлекләр гөрләп бара.
Премияны оештыручылар пирамидаға юлны кызыл киләм җәячәкләр. Әлбәттә, бу киләмдә бөтен татар эстрадасын ТМТV каналының җитез, зирәк импровиз мастерлары Айрат Ильясов һәм Булат Байрамов каршы алачак. Алып барышларның кискен искәрмәләреннән кем ничек киенгән, нинди номинациядә яулаячак прогнозларын, төрле сораулардан җырчылар кача алмаячаклар. Кызыл киләм, папарацци һәм синең яраткан артистларың, яраткан җырчың нинди номинациядә җиңәчәген, гомумән җиңү яулый алырмы икәнен сез бары тик премия барышында гына белә алачаксыз. Чөнки җиңүчеләрнең исеме печатләп куелган һәм концерт вакытында гына ачыла торган конвертта булачак. Безнең артистлар эшсез бер дә тормыйлар. Я җыр яздыралар, я чыгышлар ясыйлар, я клиплар төшерәләр. Клип дигәндә Зәйнәп Фәрхетдинова шушы көннәрдә генә яңа клип өстендә эшли башлаган. Узган елны Зәйнәп ханым Таңнар бергә атсын җырына TMTV Production командасы белән клип төшергән иде. Һәм шушы җыр белән Татар җыры фестивалендә җиңү яулады. Хәзер җырчы ягымлы күзләр дип исемләнгән җырга клип төшерү белән мәшгуль. Сюжетны сер итеп калдырсалар да, тиздән клип дөнья күрәчәк дип ышандырдылар. Түземсезлек белән көтеп калабыз. Күптән түгел интернет сафларында Гүзәлиянең никахсыз туган баласы бар дигән шау-шу купты. Бу мәгълүматны исбатлаучы фотосурәтләр дә бар. Бу фотоларда Гүзәлия янында кыз басып тора. Алар бер-берсенә ике тамчы кебек охшаганнар. Фото астында комментария: Гүзәлиянең никахсыз туган 23 ел элек урланган кызы табылды. Җырчы бу ялган хәбәргә ачыклык кертергә ашыга. Чынлыкта бу фотосурәттә Гүзәлия янында җырчы ансы сурәтләнгән. Алар дөрестән дә бер-берсенә ошаганнар, ләкин алар берничек тә туган түгелләр. Бары тик бергә җырлыйлар, бергә чыгышлар ясыйлар һәм бергә TMTV каналы премиясендә дәгъва кылалар. Ялган мәгълүматларга ышанмагыз. Үзәкенездер буйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымың авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят ягылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят ягылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Беләсезме, ни өчен шоу-биз тапшыруын карарга кирәк? Татар эстрадасының яңалыкларыннан башка, сез бездә клипларның иң яңаларын күрә аласыз. Бик сагынсаң әгәр мине, зәп-зәңгәр күккә кара. Син яшәгән якка таба аккошылар очып бара. Бик әйт
Язсаң ақ бұлытлар Көрінер ақ қыш болып Ақ мамықлар иді Ұшыртыр ақ қыш болып Қар бүртіклер Бөртіклері алдыңда Бүтініп жүрілер Аннан көз яшілерім болып Кірпігін дәрілер Кірпігін Рәхим итегез, яңа клип. Sihri nurlar silib Şəşək ota şəşkən Qanlarda Savdaşları bilen Güye nasıl eşe Dünyaya Jiberi var aşıklarına Bəxət dililer düzle Akliliye şəşəkləri Məhəbbətin bilgisi
Кар беткәнче дип шоу-без тапшыруының командасы Зөләйлә төркеме белән очрашты. Бергә күңелләшеп, әңгәмә кырып кышны озатканнар. Бу очрашудан сезнең өчен репортаж. Рәхәтләнеп яшигәле, алда гөлакташ яшәк. Кайгылар үпештәк кенә, бик тиз үтеп киләчәк. Сәлам дуслар, шоу-біз тапшыруында тимер аяк ташыдык, тау чаңгыларында йөрергә өйрәндек. Без бүген күбә, без бүген таудан чаналарда ашачакбыз. Һәм бүгенге кунакларыбыз Татарстанның популяр триосы, Татарстанның ат казанган артистлары, бик позитив, бик матур кызлар, Зөләйлә төркеме. Әйдәгез киттек. Кызлар, менә шулай таулардан, чаңгыларда бергәләшеп коллектив белән еш буласызмы, еш шуасызмы? Гел йөрибез, гел балай. Менә яллар җиткән сайын. Сайын җыелышабыз, атна сайын. Демәк, инде сез концертлардан, чыгышлардан соң инде телефоннарны сөндереп бер-берегездән ял итмисезме? Юк. Менә туйсаң очрашмыйсың. Как сагынасың, сразу очрашасың. Аның бит бернәрсәсе дә юк. Менә сез үзегезне дуслар дип әйтә аласызмы? Әйе. Әлбәттә. Кызлар, менә сезнең триодан кала үзегезнең һөнәрләрегез, яраткан эшләрегез дә бар әле. Беләм, Ләйсән Мәхмүтова сольныда җырлый. Ләйсән Закирова үзенең балалары белән мәш килә. Зөлфия Вәлиева инде театрда, спектакльдә рольләр башкара. Әйдәгез, менә һәрберегездән сорап узырмын. Шулар турында нишләп бетәсез? Ничек инде менә шул өлгерәсезме? Өлгерергә тырышабыз. Ләкин кай вакыт өлгереп булмый. Ләкин без барыбер тырышабыз. Соңгы роль нинди иде менә? Хәзер уйный торган роль нинди сездә? 3нче бүлмәдә эт яши. Бик кызык роль, мин аны бик яраттым ул хатынны. Mindan ayrıl da Firdevs'e kiyevga çık. Firdevs'e kiyevga чыгарышын мин сиңа кiyevga чыкмадым. Birinci мәхәббәтем бит. Кызлар менә синең эшең белән кызыксыналармы? Бик кызыксыналар. Гел килеп карыйлар. Мин шул хәтле сөенәм аның өчен. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәт. Ләйсән, менә инде син үзең инде сольны җырлыйсың. Кызлар менә бу күренешкә ничек карый, ничек реагир итәләр? Мин җырлар язам. Мин аны күптән җырлар яза идем әле. Зөләйлә булыр алдыннан үземнең сольный проектым бар иде. Үз җырларымны үзем башкарып, кассета чыккан иде. Мен ул вакытта кассета чыккан иде. Шуңа күрә апайгыз күптән җырлар яза инде. Шуңа күрә маңа аптырырга кирәк түгел. Иҗат яктан бит инде дәртләнеп бәрә башлады. Нәрсә ул? Хисләр, илһам килә башлады. Аны бит кайдыр куярга кирәк. Беләсеңме, кой вакыт менә бер җыр алып килә дә Ләйсәне, өчебез тыңлыйбыз да. Без ниндидер киңәшләр бирә башлыйбыз. Әйдә менә бу җырын балайрак итик, монысын булай итик. Ләйсән әйтә, ошамый икән, үзем җырлыйм ди. Былай киткәч, Ләйсәннән дә сорарга кирәк инде. Сольны җырлыйсың килмиме? Килә, әлбәттә килә. Ник җырламыйсың? Була, булыр әле. Ярар, синең яраткан һөнәреңә кайтсак, инде син балалар белән хорда аларны өйрәтәсең, җырлатасың. Менә ул һөнәрең турында безгә сөйләп кит әле. Беренчедән Ләйсән безнең
Белеме буенча педагог. Без бит җырчылар булмадык сразу. Без бит кемдер менә мин театрда эшлидем, Зөлфия театрда эшлиде. Безнең Ләйсән балалар белән мәктәптә эшли иде. Шуңа күрә шушыннан килеп җыелган хобби урынына җыелып менә шулай җырлый башлаган коллектив без. Шуңа күрә Ләйсән дә бер каяндыр китеп, каяндыр алып түгел, ә ул үз һөнәренә кире кайта инде менә. Ләйсән Мәхмүтова сүзләреннән соң үзеннән үзе шундый сорау туды. Зиләйлә ничек барлыкка килде? Менә безнең Ләйсән үзе генә җырлап йөргәндә, Сольный кассета чыгарды. сольный кассета чыгарганда, Сандугач дигән конкурста катнаша иде Ләйсән. Чираттагы конкурста ул үзе генә түгел, ә менә группа белән катнашырга дигән теләк туа Ләйсәндә. Spice Girls кебек. Җитмәсә ул гел менә чит ил җырчыларын тыңлап, чит ил төркемнәрен күзәтеп, ул менә татар эстрадасында шундый бер бик текә, бик шундый булдыклы бер төркем җыймакчы була. Кара кашларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең яна минем йөзләрем. Синең кара кашларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең яна минем йөзләрем. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Без бит үз вакытыбызда бик текә һәм бик современный идек. Шуңа күрә Хәзердән махып бирмисез бит әле сез кызлар. хәзер Аллага шөкер, хәзер төрле жанрдан музыка бар. Яшьләр Аллага шөкер безнең бик талантлы. Хәзер аларга юл бирәбез дип әйтсәм дә була. Ләкин әле пока җырлыйбыз әле. Иҗатны калдырып, хәзер инде гаиләләр турында да сөйләшеп алырбыз. Беләм Ләйсән Мәхмүтовның тормыш иптәше бар, 2 улын үстерәләр бергәләшеп. Соңгы тапкыр Йосыф белән балалы Солянкада чыгыш ясадыгыз. Кем өчен күбрәк каушадың, кайгырттың? Әлбәттә балам өчен, чөнки аның беренче тапкыр сәхнәгә чыгуы. Кызганычка каршы без температуралы кыяфәттә килгән идек. Ул идә теге сикерә, бик актив бала. Мин бик курктым сәхнәгә чыгып, теге хәлдән таеп или куркып бәлки теге алай юк кызык булмас дип әйткән идем, дулкынланган идем, ләкин Аллага шөкер. Булган әйберен бирде инде, тырышты. Люблю тебя, тебя люблю. Там, тамшылары сызланам. Люблю тебя, не забуду, дигәнеңне яратам. Там, тамшылары сызланам. Люблю тебя, не забуду, дигәнеңне яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам. Менә малаеңны, инде кичкенә төпчек малаеңны сәхнәгә алып чыгуга тормыш иптәшең ничек карады? Ничек карасын инде ул? Ул бит инде мин артист икәнен белә бит инде ул. Ул аның турында безнең Белмичә дә калдым әле. аның турында юк, без сөйләшмибез дә, чөнки ул гади, ул табигый хәл. Зөлфиянең тормыш иптәше бар, гаиләсе бар. Улы Кәрим, кызы дип әйтсәм дә була инде, энесенең кызы Динара. Сез бергәләп тормыш итәсез, менә шулай балалар белән кая булса калыйсызмы ял итәргә? Безнең подъезддан чыгуга юл аша безнең урман рәхәтләнеп, менә чаңгы тотабыз да бөтен гаилә белән шул урманга чыгып китәбез. Гаилә темасына күчкәч инде Ләйсәнне дә бераз борчытып аласым килә. Беләм, синең әле тормыш иптәшең юк, гаилә корылмаган. Сән сайлана, ул эзли үзенә тиң җегетне. Чөнки ул үзе дә бик акыллы кыз, бик талантлы, шуңа күрә алай берсә үзенә акыллы, талантлы җегет таба. Еш кына социаль челтәрләрдә, телевизорда дип әйтәмсең, гәҗитләрдә Зиләйлә тарала дигән яңалык барлыкка килә. Без аны үзебез таратабыз. Бер сер ачыйм әле.
Сез үзегезгә шулай пиар ясыйсыз инде, әйме? Черный, Пиар. Менә Алла бирса 20 еллык юбилеебызга без шулай әзерләнәбез. Булганы бармы менә шундый моментлар, бер-берегездән туйган моментлар дип әйтик без инде. Менә якын дуслар белән гел күрешәсең киләме синең? Менә гел күрәсең киләме синең? Һәр вакытта инде сагынам мин аларны. Без бит тере кешеләр. Ул бит инде гел бергә булып, барыбер ничектер аерым һәрбер кеше үзенә җыярга тиеш, ниндидер көч, ниндидер менә тынычлану дип әйтим мин. Нәрсәдер тупларга тиеш, анар бер-берсен белән аралашып, шуны бүлешер өчен. Шуңа күрә гел өчебез була алмыйбыз. Без бит инде бер бүлмәдә яшәүче. Теге безне кай вакыт шаяртып әйтәләр, өч башлы аждаһа дип. Кай вакыт шалтыраталар да. Кара, Ләйсән яныңда түгелме дип сорыйлар миннән. Әйтәм, мин бит Ләйсән белән бергә яшәмим. Мин бер аерым бер фатирда торам, әйтәм. Ул аерым бер кеше. Бердә дуслар кайгырмыймын, кайгырырга сәбәп юк. Рәхәтләнеп кояш балкый, аны каплар булат юк. Рәхәтләнеп яшигәле, алда гөл артта чәчәк. Кайгылар бик тиз үтәләр, алда бәхет көтәчәк. Рәхәтләнеп яшигәле, алда гөл артта чәчәк. Кайгылар бик тиз үтәләр, алда бәхет көтәчәк. Кызлар, хәзер инде сезнең визит карточкасы темасына күчәсем килә. Ул сезнең фигураларыгызга кагыласым килә. Менә сезнең кызлар, менә сезнең менә бу темага кагылгач, контракттамы кая булса да язылган урыны бармы? Менә шундый параметрларда сез сакланырга тиеш дигән. Без үзебезгә үзебез хуҗа. Ничек телибез, нинди фигура тотарга теләгебез бар, шундый фигура саклыйбыз үзебездә. Гәүдәләребездән таныйлар бит. Шуңа күрә ярамый, ябыгып булмый. Кешеләр безне тормышта күргәч, нишләптер кычкырып җибәрәләр. Сез тормышта шундый ябык икән. Мен әйтәм, телевизор буза бит безне. Телевизор киңәйтә. Теге формат яңа телевизор чыгуга, без Ләйлә менә битте инде. Тазарды да китте. Кызлар, хәзер теге яхшы якларыгызны онытыгыз, әйме? Хәзер сезгә шундый сорау булачак. Бер-берегезнең минусларын искә төшерергә кирәк булачак. Беләсеңме, интервью биргәндә барыбер менә без өчебез, әлбәттә мактаганда үзең мактана белмисең, үзең турында ишетен бит мактау сүзләрен әйтергә. Шуңа күрә бер-береңне мактап торасың, ул ничектер табигый хәл. Ә менә кимчелекләреңне әйткәндә, мин кызлар турында әйтә алмыйм, чөнки һәрбер кеше үз кимчелекләрен үзе белә. Менә мин үзем турында әйтә алам. Мин турыдан әйтә торган кеше. Кай вакыт дәшмичә калган чиракта да мин әйтеп куям да, аннары үкенәм, ник әйттем икән дип уйланып йөрим. Менә шундый бер кимчелегем бар минем. Мин ялкау. Мин ялкау булмасам, әллә нәрсәләргә ирешкән булыр идем. Да, шундыйрак инде. Ләйсән, әйдә инде хәзер син үзеңнең минусларыңны да әйтеп узалы. Ой, алар бик күп. Достар, 2 апрель TMTV каналының премиясы булачак. Кызлар, сез аның турында ишеткәнегез бармы? Әлбәттә бар, бу бик сөенечле хәбәр. Инде TMTV премиясы күптән булырга тиеш иде. Менә ниһаять Алла бирса 2 апрель көнне булачак пирамидада. Сез анда буласыгыз киләме? Менә шул премияны аласыгыз киләме? Теләгегез бармы? Әйе. Кызлар, теләкләрегез TMTV каналын караучыларга, анда эшләүчеләргә әйдәгез әле. TMTV каналына зурдан зур уңышлар, әлбәттә инде тамашачылары арта барсын. Без ул каналны яратып карыйбыз. Сезгә уңышлар һәм чәчәк атуыгызны телибез. Исәнлек, саулык, байлык, шатлык, мәхәббәт. Тынычлыкта яшик, шатланып яшик, бәхетле булык. Амин, шулай булсын. Пока-пока. Шуның белән бүгенгә тәмам. Сез шулай ук яңалыкларны безнең ВКонтакте официаль төркемебездә яки Instagram аккаунтыбызда күзәтә аласыз. Язылырга онытмагыз. Сезнең белән булдым мин, Эльвина. Сау сәламәт йөрегез, киләсе очрашуларга кадәр.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.